Октябрь айы тамамланырға санаулы күннәр қалып бара, нишек тиз үтәсің бұл вақыт? Әлі қойшан ғына әбилер шуағын күттік, инде менә бірінші қарға да көп қалмаған. Саулар мысыз? Ассаламу алейкум, хөрмәтләребез. Біләсегіз келсе, аның менә өлкәннәр белән сөйләшкәндә шуңа инанасың. Алар үзләренең гомерләрен, балам, менә бит бер көн кебек үтте дә китте, яшьлекнең, гомернең кадерен бил, заяга уздырма дип теләкләрен дә әйтеп куялар. Шундый фикердә сезнең белән Манзара Тапшырның иҗат төркеме һәм үзенең бер көнендә жәлләмичә заяга уздырмаучы Луиз Закир белән Алмаз Гәрәев музыкаль чыгарылышка багышланган көнне ачык дип игълан итә. Гадәттә ир кешеләргә бу сүзләрне еш ишетергә туры килә. Үзәккә үтүче тискәре коннотациядәге булган бу фикерләрне хатын-кызлар көне буе өзми куймый кабатлый да кабатлый. Сез хыялланасыз икән ниндидер һөнәр сайларга. Һөнәрне сайлыйсыз, сайлаячаксыз һәм үзегезнең һөнәрегезгә бер адым булса да көн сайын атларга кирәк һәм үзегезнең теләгегезгә сез ирешәчәксез. Үзебезнең Манзара Тапшыру редакциясының кызларын мактап үтәсе килә әле менә. Луиза гына ни тора. Ул әле сезгә күрмәгән режиссерлар, редакторларны санап китсәң. Алия Сәлимҗанова да мәсәлән үзе күренми, тавышы ишетелә, бөтен дөнья буйлап яңалык әзерләргә өлгерә. Шунда ул әзерләгән дөнья яңалыклары белән танышыр вакыт килеп җитә. Архангельск шәһәрендә яшәүче Ксения Корнеева яшелчә тәмле десертлар ясый. Үзе идә җитештерген әйберләрне Жуандон экспериментлар фабрикасы дип атый ул. Менюда туңдырманың 25 төре, шул исәптән артыш, томат, эрбет чикләвеге тәмлеләре дә бар. Бәрәңге, кишер, кабактан да десертлар ясый кондитер. Туңдырмадан тыш Ксения башка тәмтымнар белән дә тәҗрибәләр үткәрә. Мәсәлән, бәрәңгедән торт. Десертлар әзерләгәндә Ксения шикәр кымын бик аз күләмдә куллана икән, чөнки ул яшелчәләрнең табигый тәмен үзгәртергә мөмкин ди. Кондитерның десертлары кафейнада тәкъдим ителә. Я вообще люблю необычные вкусы. Миңа гадәти булмаган яңа әйберләр ошый. Үлән тәме килә торган туңдырма ашагач, күз алдыма җәй, саф һава килеп басты. Бик тәмле. Ксениyaның десертларын шәһәрнең берничә кафесында очратырга мөмкин. Ул тәҗрибәләрен дәвам итә һәм бу продукцияны зуррак масштабларда җитештерергә омтыла. Кытайда питайы яки аждаһа җимешенең иң зур плантацияләренең берсе яктылык көнен озайту максатыннан лампалар белән тәэмин ителгән. Кадрда Наннин шәһәренең Луньян иязендәге 121 гектар мәйданлы питай плантациясе. Куаклар өстенә урнаштырылган лампалар аждаһа җимешенә тиешле шартлар тудыра, үсешне яхшырта, җимешнең өлгерү процессын тизләтә. Бөтен плантацияга электр өчен түләү айга 198 мең сум. Агрономнар уңышны ел әйләнәсе җыя. Төнге күк йөзе фонында гаҗәеп якты утлар җирле халыкны да, кунакларны да үзенә җәлеп итә. Кытайның Гуанси Джуан районы илдә питай үстерү үзәге булып санала. Монда җыелган уңышның күләме ел саен арта. 2016 елда 70 мең тонна аждаһа җимеше җыелса, 2022 елда 460 мең тонна җыелган. Нәкыя апа әле дә аяз гыйләҗ әйберләренә тотынганда аяз нәрсә әйтер икән дип бер минутка уйланып куя. Менә сиңа мәхәббәт, менә сиңа хөрмәт, ихтирам. Язучы драматург Аяз Гыйләҗев китүенә 20 ел булса да, Нәкыя апа аның балалары, оныклары, укучысы күңелендә ул исән, ул һаман да яши. Бүгенге көн өчен дә актуаль көчле әсәрләре Нәкыя апа сөйләү буенча аларның бакча йортында языла, 2нче каттагы бер бүлмәдә. Әтиләр, әниләр еракта яшиләр, зәйгә кайту безнең өчен бик зур проблема иде. Шуңа күрә Аяз шушы урынны бик яратты, йорт салдырды һәм менә 64нче елдан бирле мин һәм балаларым шушы бакчаны яратабыз. Мин аны ташлый алмыйм, балаларым инде өлкәнәеп хәзер үзләре бакчалы булдылар. Монда сыйыша алмыйлар, алар да бит инде гаиләле булдылар. Берсе 3 улымның 3 бакчасы бар. Аллаһка шөкер, ләкин мин бу бакчадан аерыла алмыйм. Минем өчен иң кадерле урын, балаларымны үстергән урын, җәйләрдә мине иркәләгән урын шушы бакча булды. Әти Оязның әтисе Мирсәйит карт
әтейім, ниден, зәйтеңілті зәйден қызыл қорлыған, қора қорлығанларны үзентелерін оп келейді. Үзенің бақшасынан ол биология оқытушысıydı. Мына мұнда бұл қызыл қорлыған әтейінің нәсілі. Ол енді ол уақытта бақшаның ортасындайды. Мына қазір оның ішіп қызыл қорлыған бере ол. Жейіп бітіргісіз бола қызыл қорлыған. Шия, мына мұндағы шия, Әмирхан Енеки шиясы, Владимир шиясы мені жұрт берділер. Өзімнің шәқси бақшамны бітірем. Ояз, олып кет, пожалуйста, менің виноград Владимир сортларын деп өзі әйтті Әмирхан абай. Шул Әмирхан абайлардан барып, Гүлсім апа білен бірге бақшадан қозып олған шиелерінің нәсілі бұл. Мына мұнда да бұл шиелер Әмирхан Енеки шиелерінің нәсілі. Осы оязны үш үстелі. Ояз шушында міне солқын вақытта ішлеп отырға яратай дейінді. Мұнда келгеш көбірек мен міне солқын вақытларда шушында еқылым. Ісі вақытта да мұнда солқынша бола, солқын вақытта да жылы бола. Міне шул жылтқыш білен мен жылтам, мұнда мешеққан кебік бола. Ona ол бір жылта. Бұсы радио сөйлеп тұра. Бұл біздің студентлар оқша жиып, бек шәп бүлек шушы караватны бүлек еткенлер еді. Мен аны соқлап ешім, истәлік етіп карават меңа қадірлі. Яңа бистеде үйленішу біздің бірінші күнінен студентлар тойға олып келген карават бұл. Онды караватлар бүтін шығарылып ташланды. Енді кішілердің бізде исенер олы. Ояз балықшы еді. Міне ол өзі ясаған, өзі ясы еді де, олар білен балыққа үйірі еді. Міне бұл ояз ясаған, өзі ясаған қормақлар. Мен аларны қадірлеп сақлайым. Бұл біздің бірінші жиһазларымыздың бірісі Яңа Бистеде Искендер Туғаш олған кирогазында бұл. Ол бик бойлар өрнек әйбір еді ол уақытта. Керосинка, кирогаз. Керосинкаға қарағанда бұл кирогаз нерек, қимметлірек, зотлырақ есеплене тұрған еді. Біз мұнда келдік, 64-ші елда үйіртіні салғаш, шушы кирогаз да біздің білен келді. Кирогаз біздің ең бірінші бізге жизық қошатқан жиһаз болды. Тұтыққан енді, мына керосинні шуннан соласы, анан енді мына шулай ішлей, мына бит исен сол. Ол шырға қойтырға язмасын енді, мына шол керосин күніне қолырға язмасын. Шулай ол уақыттағы да яшәуден де бәхетлі уақыт болмаған, тұрмыш қуып, балалар өстіріп, яшим деп яшәлінген бәхетлі шағыбыз. Менә Аяз абый нәрсә ашарга яратты икән? Аны бары тик Нәхия апа гына белә инде. Итальяннарның пастасын һәм пиццасын яратмаучылар бик аздыр. Итальяннар үзләре исә төрле җирдә төрле пастага өстенлек бирә. Сардинияда, мәсәлән, балыклы, кальмарлы паста беренче урында тора икән. Biz de özümüzden hazır İtalya'daki şehirde his etip pasta bilen sıylanıyıq. Belki ilhamlanıp kişki aşka da hazırlap koyarız. Como partire madaitos lo pasta bicalla rostolo yara la burkila arapa. Xeyirli irtə. Bugün biz qızıl balıq bilen pasta pişirəcəkbiz. Bunun üçün bizge fettuccine pastası, balıq, sarımsak, soğan, çeri pomidorları, origano, tuz, qora buruş həm süt üstü kerek bulur. İң birinci şiratda pastını pişirəbiz. Pasta pişkən arada soğan bilen sarımsaqны vaq etib turuyuz. Çeri pomidorların ikiyə böləbiz. Balıqны şoqmaqlab turuyuz. Həzir soğan bilen sarımsaqını qızdırabız.
шунда ук черри помидорларын салып җибәрәбез. Орегано өстибез. Хәзер инде балыкны кыздырсак та була. Тоз, бурыч сибәргә онытмагыз. Сөт өсте өстибез һәм болгатабыз. Берничә минуттан токмачны да табага салабыз. Паста әзер. Өстенә уылган пармезан сырын сибәбез. Ашларыгыз тәмле булсын. Ашның күзе икмәктә, тукның күзе итәктә. Тамак ялгадык, димәк хәзер Киенер без алмас. Асты кара, өсте ак. Бу төсләргә мәктәп укучылары гына түгел, күп кенә офис хезмәткәрләре дә тугры кала. һәм сүз зебра турында да бармый җәмәгать. Эшегездә дресс-код бар икән, аны һичшиксез үтәргә кирәк. Әмма әз генә үзгәрешләр кертүдә гаеп эш түгел. Моңсу, караңгы көзгә ачык төсләр кертеп җибәрү кебек кенә булачак. Моңа ничек ирешергә икән Лилия Гыйззатуллина сөйләр. Белеп ки сәхифәсе вакыты. Лилия, рәхимит. Исәнмесез. Офис дресс-коды дигәч, сезнең күз алдына ниндирәк киемнәр килеп баса? Мөгаен костюм, шалбар яисә карандаш силуэтындагы итәктер. Күпләр өчен офис киеме сорылык, күңелсезлек, моңсулык белән тиңдәш. Вакытын көне буе офиста үткәрүчеләрнең гардеробына да бу тәэсир итмичә калмый. Әмма дизайнерлар моның белән килешергә җыенмый һәм дөрес эшли. Бүген эшлекле дресс-код бик күп үзгәрешләр кичерә. Офис образларын ничек тулыландырырга, нәрсәләргә игътибар итәргә кирәклеген бераз соңрак сөйләрмен. Әлеге офис стиленең 100 ел эчендә ничек үзгәрүен карап үтик. Офис модасын барлауны төстән башлыйк. Ак, сыры, кара төсләрдән торган классик гамма стереотипын онытырга вакыт. Дресс-кодның бүгенге заман нормалары классик палитраны төрләндерү мөмкинлеге бирә. Сөтле чәй, зәңгәр, алсу, бордо, кирпеч һәм башка төстәге киемнәрне дә рәхәтләнеп сайлый аласыз. Дресс-код модасында соңгы елларда иркен силуэтлы киемнәр өстенлек итә. Трендлар исемлегендә иркен жакет, ирод күлмәге, күн шалбар, оверсайз озын күлмәкләр бар. Аяк киеменә килгәндә уңайсыз нечкә үкчәле аяк киемнәрен уңайлысына алыштырырга мөмкин. Күп сәгатьле эш көне өчен биек булмаган үкчәле туфли, минималистик балетка һәм стильле лофер идеаль булачак. Шулай ук массив ботинка белән ботильон да модалы трендлар исемлегендә. Дизайнерлар эшлекле стиль принтларны яратмый дигән стереотип белән килешми. Кыю рәвештә офис гардеробына шакмак, кос тәпие, борчак, буй сызык кебек принтларны кертергә мөмкин. Иң мөһиме чамак хисе турында онытмыйк. Прическа һәм аксессуарлардан теләсә нинди образны тулыландырырга сәләтле. Киемнәрдә ачык төсләргә урын булса да, макияж өчен тыныч төсләрне сайлыйбыз. Прическалардан әлбәттә шома чәч толымнарына өстенлек бирегез. Бүгенге менә шулар модадан чыга, ә менә стиль һәр вакыт сезнең белән кала. Коко Шанельнең бу сүзләре көндәлек офис киемнәренә дә кагыла. Әмма стиль турында уйлаганда уңайлылык хакында да онытмагыз. Сау булыгыз.
Неше ел эшлибез синең белән бер романтик рухта сөйләшеп алган юк. Менә күз алдына китер. Син Джульетта, мин Ромео, ди. Хыялланырга гына бирин безгәме. Теге балкондагы сәхнәне хәтерлисеңме? Балдан соң алар балконда очрашалар да. Джульетта, бу син икәнсең, кояштан да битәр нур сибәсең дип Ромео үзенең монологын башлый. Менә шул монолог өстендә эшләүче Ромео белән Джульеттаны без үзебезгә кунакка чакырдык. Алар Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театры артистлары, Ромео Татарстанның атказанган артисты Фернат Насыйбуллин белән Джульетта Алтина Закирова. Саумысыз, хош килдегез. Кебек тоела әле миңа. Бөтен серләр бүген ачылыр. Шуннан да сез Ромео белән Джульеттамы, бәлки без башка рольләрдә сезне күрәчәкбез. Ромео Джульеттага миңа инде соңрактыр хәзер. Кызганычка каршы. Мин бу спектакльдә Лоренцо ролен башкарам, изге ата ролем. Изге ата инде ул Ромеога да, Джульеттага да гел ярдәм итүче, гел уң кулын сузып торучы. Ромео бит инде киңәшкә килә. Никах укыйгалы дип изге атага бит инде. Ләкин бит Ромео гашык булган була, әйтик, дошман кызына, Капулетти кызына бит инде. Ярамый алай итәргә. Дөрес түгел дип әйтәсе килә бит инде. Ләкин бу очрактан да изге ата минем Лоренцо инде файда табарга тели. Файдалы ягын күрәм моның. Әгәр дә ди мин ди Капулетти белән Монтекиларны дуслашсам, туганлаштырсам ди, дөресрәге никах укытсам ди, менә бу Ромео белән Джульеттага никах укысам ди, аларны бергә кушсам ди инде, бу сугышка бәлки нокта куярга булыр ди. Менә аның максаты шуна гыйбарәт. Минем образдан инде. Сез шулай дип өстенлек бирәсез, шулай бит инде сезнең эштә. Бездә шулайрак. Менә без шулай ни дигәндә такрарладык. Режиссер белән шундый яшә килдек инде, шундый фикергә килдек. Ләкин бит каршылыклар бик күп. Бу каршылыклар турында сөйләшмик әле. Анар спектакльгә килгән тамашачылар үзләре күрерләр. Ә сез нинди рольне башкарасыз? Мин Алар яшьләр күмәк күренешләрдә катнашалар. Гомумән күмәк күренешкә түгел, балалар да бит инде, бал күренешләрдә бар бит инде, беләсез спектакльдә. Бу очракта да изге ата роле башкарасыз. Алтина эшне үзегез җавап бирәсез. Спектакльдә егетләр өчен ир-егетләр рольләре күбрәк. Шуңа күрә кызларга бу бәхет тәтемәде. Шуңа күрә без күләмле сәхнәләрдә, күмәк сәхнәләрдә катнашабыз. Яна. Алар менә әйтәсем килә, күчешләр вакытында, сәхнә бисенә күчкән вакытта да менә күренешләр күчкән вакытта алар Италиядә күчеш ясыйлар. Һәм аларга түгел, алар менә төп геройларның, персонажларның эшкә халатын, фикерләвен, хәрәкәт аша, хореография аша тәкъдим итәләр. Моның шушындый бер ысулы да бар әле. Менә шул хәрәкәт, хореография аша дигән әйбер 16-нчы гасырга туры килгән автор икән беләбез бит Шекспирның аның әсәрләре үлмәс икән, бөтен дөньяда танытып тора һаман, бөтен дөнья игътибар итә Шекспирның әсәрләренә. Менә шул биюләр, хәрәкәтләр, декорациялар, костюмнар, алар кайсы заманга карыйсызның? Шул тарихи дөреслекне чагылдырамы, яисә инде бүген заманчамы? Бу очракта тарихи дөреслектән без читкәрәк киттек, үзебезчә такрарладык инде. Заманчарак рухта дип әйтәсе килә. Чөнки безгә бит заманна балалар йөри, безгә бит заманна балаларына төшендерергә кирәк шушы вакыйганы бит инде, шушы әсәрне. Һәм монда әле безнең гауга рок ансамбле катнашачак. Альтернатив музыка булачак. Музыка булачак. Шуңа күрә бик кызыклы, бик мавыктыргыч спектакль буларга тора, алай бирсәң. Яшьләр кабул итәчәкме, ничек уйлыйсыз? Ничегрәк кабул итәчәк, нәрсәләр көтәсез алардан? Алтина, син ничек уйлыйсың? Яшьләр миңа калса бик яхшы кабул итәчәк. Чөнки бу заманча буларак Илсур Казакбаев. Ни өчен алар менә бу спектакльгә барырга тиеш? Ни өчен барырга тиеш? Әйбәт сорау. Ни өчен дип уйлыйсың? Нәрсә ул мәхәббәт дигән төшенчәгә ачыклык кертер өчен. Бәлки яратыга иренә бергә кирәктер яшьләргә безнең. Хәзер бит виртуаль мәхәббәт бик актуаль. Менә күзгә күз карашып, аңлашып, сөйләшү, йөрәк тибешләрне тоеп
ярату алынбас, миңа калса ул бераз читтәрәк. Кара син виртуаль мәхәббәтне бик яхшы беләсең. Заманда яшьбез бит. Кунакка килгән өчен рәхмәт. Менә Ромео сезнең спектакльдә Ромео белән Джульетта үләләрме, юкмы икән инде без премьерага барып ачыкларбыз. Анысын ачмыйбыз. Җавабын бирмичә торыгыз, эшегез уңышлы килеп чыксын. Премьерда уңышлар сезгә. Ни пухи ни пира дигәнне инде ни җын ни каурый дип тәрҗемә иттем үземә күрә, шуңа күрә рәхмәт. Кунакларыбыз белән саубулаша, без беләсезме кая барып кайтабыз? Кая? Зоопаркка. Театрдан зоопаркка. Әйбәт, чагыштыру. Кая гына барсак та иң мөһиме тәртипле булырга өйрәник. Һәрбер әти-әни баласының акыллы, белемле, тәрбияле булып үсүен телим. Шуның өчен тырыша. Баласына иң яхшы киемнәр, уенчыклар алырга, тәмле ризык белән сыйларга, балалар бакчасына йөргәндә үк иртәрәк булса да укырга, язарга өйрәтергә, чит телләр курсларына, спорт түгәрәкләренә йөртергә тырыша. Барысы да баланың киләчәге өметле булсын өчен эшләнә. Бу алымнар бик кирәкле, ләкин артык мавыгып, балагыз белән күбрәк аралашырга онытмагыз. Чөнки бала өчен әти-әнисе белән бергә үткәргән вакыт бик кадерле. Мәсәлән, театрга яисә кунакка бару, җәнлекләр дөньясын өйрәнер өчен зоопаркка сәяхәт. Сыңгысы бигрәк тә отышлы, чөнки җәнлек җанварлар дөньясын өйрәнү, алар белән аралашу икеләтә файдалы. Бу җан ияләре балаларны җаваплы, шәфкатьле, миһербанлы булырга өйрәтә. Ләкин зоопаркта да үтәлергә тиешле махсус кагыйдәләр бар. Балаларга бу очракта Шаян ТВ каналында чыгып килүче тәртипле бул сәхифәсе ярдәм итәчәк. Үзеңне ничек тотарга, нәрсә ярый, нәрсә ярамый, балалар барысында бергәләп өйрәнә. Бу зоопаркка килгәндә үти торган кагыйдәләрнең берсе җәнлекнең дә ачуы чыга. Ул сине тырнап алырга, яисә ташлап алырга мөмкин. Шуңа күрә тыныч бул. Хайваннар дөньясына сәяхәт итәргә килгән Аяз, мавыгып китеп, күп кагыйдәләрне онытып җибәрә. Җәнлекләр белән уйнамаска, аларны кытыртмаска, ашатмаска. Зәйнәп Аязга буларның барысын да аңлатырга тырыша. Син бит күрәсең, ул ял итә, ул тынычлыкны ярата. Син аны бер шума аңладыңмы? Зоопаркта һәр җәнлек турында мәгълүмат бирелгән. Аларны өйрәнү дә бала өчен начар булмас. Кошлар, ерткыч җанварлар, бөҗәкләр, йыланнар балаларны битараф калдырмый. Шуны да онытмагыз. Ничек кенә теләсәгез дә аларны фотога төшермәгез. Бу зоопаркта үтәргә кирәкле кагыйдәләрнең берсе. Аяз, мин беләм, син җәнлекләрне яратасың һәм аларны фотосурәткә төшерәсең килә, ләкин аларның күзләре утка ияләшмәгән, шуңа күрә аларны фотога төшермә. Бу зоопаркка көн саен йөзләгән кеше килә һәм һәрберсе җәнлекне фотога төшерә башласа, алар еш авырый башлый, ә без бит аны теләмибез, шулай бит? Җәнлекләр дөньясына сәяхәт балаларда уңай хисләр калдырачак. Шунлыктан мондый чараларны ешрак оештырыгыз. Балаларыгыз да акыллы, тирә-яктагыларны яратып үсәр. Сез бу кагыйдәләрне үтәп җирсәгез, сез һичшиксез тәртипле бала булачаксыз. Тәртип ягын ныгыттык. Син матур, син шибәр, сиңа карап туймыйлар, нигә сине зоопаркка маймыл итеп куймыйлар. Дөрес аңла, Луиза, бу сиңа карата әйтелгән сүзләр түгел, кичерә күр. Шундый әйтем генә бар. Менә зоопаркта безнең нинди кошлар бар икән? Фламинго, тауис, аккошлар, бөркет барлыгын беләм. Хәер, үзегез барып карасагыз күңеллерәк булыр. Әлегә читлектә түгел, табигатьтә яшәүче кошларга сыкланыйк.
Татар дигәннән, татар сүзе 3-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенә гаризалар кабул итүдә дәвам итә. Премиаль фонд шактый гына саллы 1 миллион сум. Чыгышлар проза һәм шигърият номинацияләрендә бәяләнәчәк. Яшикләве гомумән юк. Гаризалар 31 октябрьгә кадәр кабул ителә. Димәк, сез дә катнашырга өлгерәсез дигән сүз. Шуңа күрә үзегезнең видеоларыгызны һәм анкетаны ТНВ Татар сүзе әйләнчек@mail.ru почтасына юллагыз. Тулырак мәгълүмат tnv.ru сайтында. Гаризалар килә торган арада бәйгегә килгән видеолардан үзекләр карап үтик. Кайбер кешеләр турында халыкта ул бит алтын кеше. Ул бит алтын кеше иде дип әйтәләр. Беләсең килсә, алтын кешеләр исемлеге тагы да тулыланган. Шулай бездә кунакта тарих фәннәре докторы, археолог Фаяз Хуҗин. Фаяз абый, сәнмесез? Саумысыз? Бүген сезнең уңышлар белән уртаклашыйк әле. Рәхмәт. Ул күптән түгел генә булды, үзем дә көтмәгәндә бернинди характеристикалар, бернинди нәрсәләр кирәк булмады, үзем тутырмадым. Әмма миңа әйттеләр, Ханты-Мансийскида Россия халыкларының бердәмлеге форумы, һәм сез шунда барырга тиеш. Менә мин бардым, октябрь башында булып үтте. Бик актуаль темага багышланган булды, шуңа күрә мин аның турында күбрәк сөйләшмәкче. Милли бердәмлек, әйе. Беренчедән анда мине нәрсә шатландырды. Безнең Россия субъектларыннан 60 субъекттан килгәннәр иде. 40 субъекттан. 40 һәм 600 кеше катнашты. Зур форум үзенә күрә, һәм анда беләсезме, Пермьнән татар, Омскидан татар, Комилардан татар дигәндәй, башка милләт кешеләр дә бар, әлбәттә. Милли үзенчәлекнең умырткасы, умыртка баганасы ул татарлардан тора. Аннан соң мине бик шатландырды. Анда Россия мөселманнарының үзәк диния назараты рәисе беренчедән Әлбир хәзрәт, ул форум ачылганда чыгыш ясады һәм шушы форумның бер секциясе дин эшләренә, диннәр арасындагы мөнәсәбәтләргә багышланган иде һәм һәрвакыт ул безнең Идел-Булгарстанда ислам динен кабул итүгә 1100 тулуны басым ясап әйтте һәм шуның турында сөйләде. Ислам кабул итүнең нинди әһәмияте булган татарлар өчен генә түгел, гомумән Идел, Урал халыклары өчен дә. Шуңа күрә тарихчылар тагын кемнәр булдылар? Анда бик күп кешеләр, профессиялар ягыннан, врачлар, табиблар, укытучылар, китапханәчеләр, кайсы гына профессия кешеләре юк. Аларның бер нәрсә буенча, беренчедән профессияларында ул уңышка ирешкән булырга тиеш. Һәм икенчедән инде халыкның үлә бара торган халыклар да бар. Менә шуларның әдәби, мәдәни, тарихи мирасын өйрәнеп, аны саклау, яңадан торгызу эшендә күп өлеш керткән кешеләр күбесенчә шунда утырды. Һәм секцияларда шушы ике темага багышланган иде. Күбесенчә дин һәм тел саклау мәсьәләсе. Без Ханты-Мансий милли округының губернаторы белән, аннан соң Россия халыкларының ассамблея председателе белән очраштык һәм шунда беренче чиратта тел мәсьәләсе күтәрелде. Менә мин үземнең татар халкы турында сөйләдем инде, татарларның телләре югалы бара турында, алар мине бераз күлебрәк кабул иттеләр, чөнки мин әйткәйдем 5 миллион ярым татар калды инде дигәч, алар ничектер күлеп куйдылар. Чөнки аннан соң сүз алды Ленинград өлкәсеннән бер ханым, Надежда исемле, ул
Воч деген халық бар. Сіз нәрсе дей, мына біздің бүтін дүнияда сақланып қалды 62 кіші. Шул 62 кішінің 5-сі тіліні біледі. Шул 5-нің 2-сі Эстонияда, 3-сі біздің Россияда дей. Көзлеріне яшәргіне келмей, нешік сақлап қалырға? Вот, ол финугор тіллері группысына қарай. Аннан соң тағын бір нәрсе. Сіз тарихшы боларық, нешік ойлайсыз? Мына ол тіліні? Аны сақлап қалып болмай. 62 кішіге қалғаш болмайынды, 5 кіші арасында бүтінісі 70-тен ұзғанлар. Енді яшьләргә өмет юк, әмма ләкин аларның сүзлекләре бар, дәреслекләре бар, яшьләрне теләгән чиракта өйрәтергә мөмкин. Безнең төрки халыклар арасында мин кызыксындым, тофалар дигән халык бар. Ул Таулы Алтай республикасында алар 200ләп сакланган, ләкин 200ләпнең бик аз өлеше генә 12-14 кеше телне белә. Әйме, һәм аны саклап калу мәсьәләсе дә күтәрелде. Һәм башкалар кайсы гына милләтне алып карама, әйме үзләренең проблемалар бар. Бездә дә проблемалар җитәрлек. Теге мин бераз киерлебрәк, мактаныбрак утырдым инде, кукрайбрак. Безнең Татарстан беренчедән бөтенсе белә һәм безнең тил онытылмый. Ләкин перспектива бик начар. Менә шуңа күрә ничек саклап калу телләрне, мирасны ничек өйрәнү, ничек саклап калу, туландыру һәм үстерү. Менә шулар турында сүз булды. Теге һәр милләт вәкиле, әйтәм бит, алар арасында күп милләтләр һәм аларның күбесе Себер халкы инде вәкилләре булды. Рәхәтләнеп сөйләштек. Югалып баручы 2 милләт вәкилләрен атап үттегез. Менә аларның югалып бару эволюциясы ничә гасырлар яки еллар дәвам иткән икән? Ансын ачыклаучы булдымы? Вот алар рус язмаларында 12-нче гасырда, менә минем белүем буенча 12-нче гасырда бар алар. Аннан соң бит әкренләп руслар тарала, славяннар тарала, ул җирләргә башта бит алар Урта Днепрда булалар, менә хәзерге Киев тирәсендә, аннан соң Мәскәү якларына, төньяк, көнчыгыш өлешкә тарала башлыйлар. Һәм шулай итеп, алар күп халык саны ягыннан, әкренләп менә бу йотылу бара. Димәк, 8-9 гасыр эчендә милләт 8-9 гасыр эчендә шулай калган. Уңай мисаллар бармы менә, мәсәлән, алар саннары буенча аз, әмма телләре саклана, мәдәниятләре саклана? Кызганычка каршы юк. Bütün халыкның үзенең шундый тел югалу процессы bütün руслардан башка халыкларга хас нәрсә. Ләкин нык өйрәнәләр, менә шунсы бик күңелле нәрсә. Үзләренең мирастарын нык өйрәнәләр. Бию, төрле йолалар, менә без бардык, хантылар һәм мансилар тоже бик аз калганнар. Берсе 17,000, икенчесе 27,000. Аллага шөкер әле бу милли округ шулар исем белән атала. Бик матур музейлары, теге һава астында музей Патат кертим небом, без аны карадык. Шул тикле гаҗәп, мин әйтәм, цивилизация, ислам цивилизациясе дип йөрибез, шәһәр цивилизациясе дип йөрибез. Буларның үзенә күрә бер цивилизация. Бик авыр шартларда яшиләр бит. Алар үзләре әйтә, Ханты-Манси округының яртысы инде урман, яртысы сазлыктан тора. Менә шушы шартларда алар әле яшәп калганнар һәм соңгы вакытта бигрәк тә ныклап өйрәнә башлаганнар үзләренең менә милли мәдәниятен, тарихын. Һәм бу бик күренек яхшы вакыйга инде. Һәм менә шушы форумда катнашкан 600 кеше, бүтән Россия Федерациясе буенча җыелган 600 делегат, сез барыгыз да Россиянең алтын исемнәренә кирдегезме? Алтын кешеләр һәр республикадан, һәр өлкәдән бер кеше. 40 исемгә бай иде. 40 та түгел, 36. 36. Субъектлар хәзер 90-га җитә, чөмтелмәгә 80-нан артык иде. Безнең Татарстаннан мин генә булдым инде, әйме. Киләчәктә дә булыр дип уйлыйм. Шул 36 кешенең ничәсе татар иде икән? Юк, татарлар арасыннан бер мин генә.
Демек, Россия халықларының алтын исемнәр проекты лауреаты булдыгыз сіз. Фаяз абый, біз сізні шын көңілден құтлыйбыз һәм өзіміздің ұстазыбыз белән горурланабыз. Рахмат сезгә. Қонаққа келген үшін рахмет яусын, ішігізде оңышлар. Әміне шул милләт біту оңайынан бір дүрт юлық туды біздің татар біте үләдилер, біздің татар юғала, бітмей яшел татар, Фаяз кебек тарихшылар болғанда. Менә бит, инде шигырыгызда бар. Рахмат. Qozan Teatr Училищесі 100 yıllığın бәйрәм итә. Әтнә театры Қырғызстанда гастрольләрен башлады. Кариев тамашачысына Ромео һәм Джульетта спектаклен тәкъдим итәчәк. Қарайлы, бүтін театрларын санады, Камал театрын жүріп қалдырды. Әйтәм. Камал театрда яңа премьераға әзерләнә, ол Мөхәҗирләр спектакле. Менә білуің әйбәт. Театр белән генә бәйле күпме яңалык. Татарлар белән бәйлесе, әйтеп сана бетергесез. Ләйсән Гайнуллина менә шул сана бетергесез булган яңалыкларның 1%-ын гына җиткереп бетерә алмас. Әмма без моңа сөйнәбез генә, чөнки милләттәшләребез вакыйгалар үзәгендә кайнарга тиеш. Иң мөһиме бу вакыйгалар уңай гына булсын. Ләйсән, рәхмәт сүз сиңа. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Җидеплы шәһәрендә көзге иртыш моңнары фестиваль конкурсының гала концерты узган. 2 зур юбилейга багышланган бәйрәм концертында үткән елларның җиңүчеләре һәм Татар сәнгать мәктәбенең иң яхшы укучылары катнашкан. Шулай ук тамашачыларны Татарстаннан килгән артистлар да иҗатлары белән сөендергән. Казакъстаннан Әдилә Төхбатова дәвам итәр. Сезгә бүген зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Сез булмасагыз, сәхнәгә чыгуга да ни эшем монда. Татар сәнгать мәктәбенең 30 еллыгы һәм иртеш моңнары Татар халык җыр һәм бию ансамбленең 35 еллыгы уңаеннан татар мәдәнияте һәм сәнгате үсешенә зур өлеш керткән ватандашларыбыз бүләкләнде. Котлау сүзендә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Василь Шайхразиев билгеләп үткәнчә, татарлар бер кайчан да сәнгатьтән читтә калмыйлар. Чөнки татар халкы һәр вакытта да дәүләтле, һәр вакытта да бәхетле, һәр вакытта да горур, һәр вакытта да берләштерү халык булган. Берләштерүче халык булган. Шуңа күрә менә без бу эшне дәвам итәбез. Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе бәйрәм кунакларын сәламләп кенә калмады, алар белән бергә иң танылган халык җырларын да башкарды. Аннары бәйрәм концерт дәвам итте. Сәхнәдә үзләренең иҗат юлын башлаган хәзерге укучылар да, шулай ук бөтен дөньяга танылган Татар сәнгать мәктәбенең тамамлаучылар да шактый. Әйтергә кирәк, Татар сәнгать мәктәбе чыгарылыш укучылары бүгенге көндә Татарстанда, Италиядә, Испанияда, Франциядә, Швециядә, Япониядә, Кытайда Казакъстанның күпмилләтле мәдәниятен тәкъдим итәләр. Мәсәлән, Диас Мөсәлимов туган мәктәбен зур юбилей белән котларга турыдан-туры Америкадан килде. В своей школе татарской я желаю только процветания. Она воспитала очень много талантливых музыкантов. Үземнең татар мәктәбемә чәчәк атуын телим. Ул бик күп талантлы музыкантлар, композиторлар, артистлар тәрбияләде. Киләчәктә дә татар сәнгать мәктәбен тәмамлаучылар бөтен дөньяга билгеле булсыннар. Бу кичтә Татар сәнгать мәктәбе укучысы, хәзерге вакытта Астана шәһәренең Казах милли сәнгать университеты каршындагы сәләтле балалар өчен махсус интернат мәктәбе укучысы Радмир Хайбуллин тынгысыз алкышларга лаек булды. Без төмәннән пышны ансамбль коллективы килдек. Ахунҗаным Абдулхакның шушы зур бәйрәменә сәнгать мәктәбен котлыйбыз шушы зур юбилей бәйрәме белән. Biz Tatar Башкирский ансамбль шатлык. Килдек без Экибастуздан. Бик куанып килдек шул бәйрәмгә. Мөхтәрәм кунаклар арасында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Альбина Насырова. Ул үзе 20 ел элек көзге иртеш моңнары фестивалендә катнашучы һәм алып баручы булган. Көзге иртеш моңнары фестивале үзенең максатына иреште. Чөнки бөтен дөньяда сибелеп яшәүче татар балаларын дуслаштырды, берләштерде. Еллар уза, без һаман бер-беребез белән аралашабыз, дустана мөнәсәбәтләрдә яшибез, бер-беребезнең уңышлары өчен шатланабыз. Әпипә халык җырын виртуоз башкару белән тамашачыларны көзге иртеш моңнары 10нчы фестиваль конкурсының гран-призерлары Дамир Солтанов һәм Руслан Тураев та таң калдырды. Һәм әлбәттә инде Татарстанның атказанган һәм халык артистлары Филүс Кагиров, Зәйнәп һәм Минзифар Билаловларның чыгышлары тамашачылар өчен иң зур бүләк булды. Менә бүген шундай бик матур концерт булып жата. Бик шатбыз, бик куанып килеп карап утырабыз.
әтиян еміне алып келіп, бәрі бала-шағаларымыз белән келіп қарап отырамыз. Рәхмәт инде татарлардан келіп бізді көрсетіп. Мен өзім Башкөл ауылынан татарлардан рәхмәт келді. Мен ТНБ каналы көп қарайым. Күні бойы қарайым едім. Бір концерттен де біз қалмаймыз. Үз тілімізді әдейім үйретті, шуны ұнытмаймыз. Бәйрәм концерты ахырына якынлашуга карамастан, мәктәптә һәм ансамбльдә тормыш дәвам итә. Томскида шишмәләр дуслар җыя. Күлләрдә шиштарту акциясе беренче тапкыр узган елның көзендә үткәрелгән. Анда күршедә урнашкан 3 университет, Политехник, Дәүләт университеты һәм Тусур аквалангистлары катнашкан. Бу җәйдә Татар бистәсе янында урнашкан университет күле янында Шишмә күле дип аталган беренче фестиваль узган. Тулырак Томскидан килгән репортажда. Соңгы тапкыр университет күле төбеннән шүпчар 10 ел элек техника ярдәмендә күтәрелде. Акциядә катнашучы аквалангистлар моны кул белән эшләделәр. Башта сулыкларны агач ботакларының гына чистартырга туры килер дип ниятләнгән иде алар. Ләкин 3 сәгать ярым вакыт эчендә дайверлар 80 капчык шүп чыгардылар. Бүген чистартылган майданчыкта бәйрәм үткәрелә. Фестивальның асылы берничә. Шәһәр университетлары экоресурсларны саклау проектларын тормышка ашыра. Табигатьне койгыртучылар якын тирәләрне чистартып калдыра. Мотор ландшафтлы Шишмә майданын халык арасында да таныта фестивальне оештыручылар. Я дочь томского гидрогеолога, доцента Политехнического университета Александра Дмитриевича Назарова. Мин геолог Александр Назаровның кызы. Ул Томс шишмәләре картасын төзүче. 2013 елдан ул шишмәләрне төзекләндерә башлаган. Томсның барлык университетлары диярлек Татар бистәсе территориясендә барлыкка килде. Шуңа күрә чисталык яратучыларга кушылучылар җирле татарлар. Мәүлики университет күлләрен чистартып, су төбеннән 8 самавар, арба тәгәрмәчләре, тимер үтүкләр чыгарганнар. Бу күл инде безнең ни источник жизни булды. Элеке бу күлгә йөридек суга. Бу күл подпитывается родниками. Родниклардан су эчә идек. Отларны монда специальный лункалар долбить итә идек. И отлар монда килеп сулар эчә иде. Фестиваль программасы бик бай. Музыкаль өлешендә татар мәдәнияте үзәге коллективлары чыгыш ясый. Кавер төркем, Россия композиторлар берлеге вәкилләре концерт номерлары тәкъдим итте. Теләге булганнар значокларны рәсмиләштерүдә катнаша алды. Фурошка техникасында букчалар ясадылар. Палетлардан җыелган креатив экостильләрдә чәй пешерергә өйрәнде. Фестивальдә интерактив нокталар эшләде. Химик өстәле янында су белән тәҗрибә үздерергә, чишмәләрдәге pH күләмен үлчәтергә мөмкин иде. Опускаем в обычную воду. Здесь у нас бумажка не окрашивается. Это значит, что вода качественная, хорошая. Шишмәләр буенча экскурсиялар фестивальның тагын бер юнәлеше. Денис Детинов балта остасы һәм табигатьне яратучы. Һәр күлнең тарихын белә. Буш вакытында аларга илтүче юлдан такталардан сукмак сала башлаган Денис. Пенечки вот эти вот от именно вот этого дерева, оно уже упало, уже начало гнить, то есть оно погибает. Бу агачларның бер өлеше йөрүгә комачалады. Аны кисеп, утыргычлар ясады. Бередә булган һәр кемгә матурлык белән чисталык күрше булганда алар чынлыкта да яшәү шикләрен киңәйтә ала дигән фикер килгәндер. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Ләйсән, рәхмәт яусын, эшең дәвамлы булсын. Біз тарих битләрен барлык 2016 елның 19 октябрендә Байконурдан Союз ФГ ракетасы ярдәмендә Союз МС-02 карабы оча. Командиры Сергей Рыжиков чыгышы белән Татарстаннан буаның космоска беренче очышы була. Очыш 2 тәүлеккә сузыла. Дөрес әйттеме барысында? Терминнары көчле һәм катлаулы. Әсин һәр вакыттагыча дөрес башкарып чыктың. Әфәрин. Біз тарихи яңалыклардан актуаль яңалыкларга күчик. Хәбәрләр чыгарышыннан соң кабат манзарада күрешик. Октябрь. Хәтердә бар тик уңай вакыйгалар, уңай яңалыклар белән калсын. Шулай була күрсен.
иң тәмле өлеште безне нәрсә көткәнен без хәзер барыбыз бергә ачыкларбыз. Шат җыр булып ишетелә йөрәкләрнең кагышы. Бибез, яраткан киебез, якты көнгә үрләбез, Татарстан гөлебез. Баланнарда да бар сүзе, ни гашык икән булай. Баланашыкларын гына, кушып бирмәсен Ходай. Безнең өчен ул яраткан Рамиля апабыз, видеоязмабыз телевизион журналистларының остазы булган педагогика фәннәре кандидаты Рамиля Сәхәбетдинова турында булачак. Балалар яшьләр белән эшләгәндә үз эшеңнең профессионалы булугына аз. Монда әни дә, тәрбияче дә, психолог та, дус та була белергә кирәк. Әле без аны тагын үз арагына телевизион әнибез дип тә йөртәбез. Бер яктан ягымлы, һәр вакыт көләч йөзле, Мәрәем ханым. Шулай булган ди. Икенче яктан ул таләпчән дә кирәк булса кырыста була белә. Бәлки аның уңыш сыры да нәкъ шул сыйфатларда яшеренгәндер. Менә Шамил Усманов урамына кергәчтем. Шамил Усманов урамы минем өчен бик якын, чөнки әле Шамил Усманов үзе дә танылган шундай журналист булган, танылган шәхес безнең. Һәм менә минем телевидение сукмаклары менә шуннан башланды инде. Мин моннан 35 ел элек 16 октябрьдә эшкә килдем, бик горурланып, һәм менә бик горурланып эшлим телевидениедә. Ничек сез телевидение, кая башыгызга кирде ул телевидение сезнең? Әлбәттә инде мин 10-нчы сыйныфны тәмамлагач телевизор карап утырады идем инде. Һәм анда игълан шундый әйттеләр. Менә телевидениегә кирәк татар телен яхшы белә торган машинистка. Мин шалтыраттым икенче көнне игълан белән һәм мине эшкә алдылар. Хәерле көннәр. Менә моннан без инде 35 ел кердек. Мин хәтерлим үземнең иң беренче эш көнемне. Һәм анда машинистка дигәч кем булып эшләгәч, әйе. Ул беләсезме, безгә киләләр иде журналистлар, хәбәрләр, мәсәлән, алар безгә текстны, диктор укый торган текстны һәм кадр артында укый торган текстны безгә әйтеп торалар иде. Без шуны машинкада җыя идек. Аннан соң алар без аны машинкада чыгарып бирәбез, анда ялгышырга ярамый. Ул хәзерге компьютерда рәхәт ялгышсаң 1000 тапкыр төзәтеп була. Анда ялгышырга ярамый. Менә Фаил Мөхәммәтов, ул безнең танылган журналистыбыз иде. Бүгенге көндә инде ул вафат. Һәм ул миңа әйтте, минем инде кулларым пычранып биткән иде. Кара, синнән эш килеп чыгачак бит, син кулларга хәлле пычрап тырышасың бит инде син дигәндә. Шулай итеп менә без бик күңелле эшлидер идек һәм без күңелле ялда итә беләдер идек. Без концертлар куеп җырыйдыр идек. Илфат Абдрахмановлар бә хәтерлим әле. Районнан районга телевидение яшьләре шундый зур агарту эшләре алып барадыр. Телевидение аша гына түгел, телевизион программалар аша гына түгел инде. Ә менә тамашачылар белән шулай якыннан аралашадыр. Сез концерттан эшлидегез? Концертта мин шигырь сөйлидер идем, кичкенә бала булып. Мине эшкә Тәүфик Камардин улы Сәгитов алды. Менә карагыз әле, хәерле итәләр Тәүфик Камардин үзе дә монда. Ничек хәлләрегез, Тәүфик Камардинович? Хәтерлисезме ул көнне? Авыл кызы авылда торып, шушында укырга кирип, журналист укырга кирип, һәм аннары Әнвәрләр куласында укыган кеше бит. Әнвәрләр куласында укыгач начар булмас, авыл кызы алай гали без моны дип, зур өметләр баглап ган дигәндә әрәтле авыл кызларына әрәтле кызлар чыгар, әрәтле хезмәт итүче журналистлар чыгар дип, алар тырыш булалар дип, һәм ул шушы вакытта безгә хыялга караганда да зуррак. Класс белән. Шатландырды безне. Сезнең кулыгыз җиңел булды, сез минем гел юл күрсәтүче. Бик зур рәхмәт. Сезнең киңәшләр белән менә шундый нәтиҗәләргә ирештек. Киләчәктә дә зур нәтиҗәләргә ирешергә насыйп булсын. Бик рәхмәтлеме сезгә, Тәүфик Камардинович. Бүтән балаларның мәхәббәте лауреаты булып калсаң иде шулай. Рәхмәт, рәхмәт.
Шәшәк менә бу юллар да миңа, бу агачлар да бу миңа бик якын. Чөнки мин ничә еллар дәвамында режиссер ассистенты булып эшләгәндә менә кино пленкалар ташый идем. Ул вакытта шундый зур бобиналар иде, без аны илтеп бирәдер идек, монда аны эшкәртәләр иде, безнең Валентина ханымнар бар иде. Мин кичкенә вакыттан бик актив идем һәм минем кушаматым корреспондент иде. Мин кичкенә вакыттан инде журналист булырга хыялландым. 4-нче сыйныфта укыганда инде минем газета, журналларда бик күп кенә мәкаләләр чыга иде. Радиодан мин чыгыш ясый идем. Телевидениегә дә без 8-нче сыйныфта укыганда киләдерик, чөнки мин шундай атаклы мәктәптә укыдым. Безнең бик күп нәтиҗәле эшләребез күп иде. Мин анда редактор идем, газета редактор идем. Кичкенәдән менә хыялландым һәм хыялым тормышка ашты. Шуңа күрә инде менә мин тамашачыларга да карап әйтәсем килә. Әгәр дә сез хыялланасыз икән, ниндидер һөнәр сайларга, һөнәрне сайлыйсыз, сайлаячаксыз һәм үзегезнең һөнәрегезгә бер адым булса да көн сайын атларга кирәк һәм үзегезнең теләгегезгә сез ирешәчәксез. Асты қара, үсті ақ. Бу төсләргә мәктәп укучылары гына түгел, күп кенә офис хезмәткәрләре дә тугры кала. Һәм сүз зебра турында да бармы җәмәгать. Эшегездә дресс-код бар икән, аны һичшиксез үтәргә кирәк. Әмма әз генә үзгәрешләр кертүдә гаеп эш түгел. Моңсу, караңгы көзгә ачык төсләр кертеп җибәрү кебек кенә булачак. Моңа ничек ирешергә икән Лилия Гыйззатуллина сөйләр. Белеп ки сәхифәсе вакыты. Лилия, рәхим ит. Исәнмесез. Офис дресс-коды дигәч, сезнең күз алдына ниндирәк киемнәр килеп баса? Мөгаен костюм, шалбар яисә карандаш силуэтындагы итәктер. Күпләр өчен офис киеме сорылык, күңелсезлек, моңсулык белән тиңдәш. Вакытын көне буе офиста үткәрүчеләрнең гардеробына да бу тәэсир итмичә калмый. Әмма дизайнерлар моның белән килешергә җыенмый һәм дөрес эшли. Бүген эшлекле дресс-код бик күп үзгәрешләр кичерә. Офис образларын ничек тулыландырырга, нәрсәләргә игътибар итәргә кирәклеген бераз соңрак сөйләрмен. Әлеге офис стиленең 100 ел эчендә ничек үзгәрүен карап үтик. Офис модасын барлауны төстән башлыйк. Ак, сыры, кара төсләрдән торган классик гамма стереотипын онытырга вакыт. Дресс-кодның бүгенге заман нормалары классик палитраны төрләндерү мөмкинлеге бирә. Сөтле чәй, зәңгәр, алсу, бордо, кирпеч һәм башка төстәге киемнәрне дә рәхәтләнеп сайлый аласыз. Дресс-код модасында соңгы елларда иркен силуэтлы киемнәр өстенлек итә. Трендлар исемлегендә иркен жакет, ирод күлмәге, күн шалбар, оверсайз озын күлмәкләр бар. Аяк киемнә килгәндә уңайсыз нечкә үкчәле аяк киемнәрен уңайлысына алыштырырга мөмкин. Күп сәгатьле эш көне өчен биек булмаган үкчәле туфли, минималистик балетка һәм стильле лофер идеаль булачак. Шулай ук массив ботинка белән ботильон да модалы трендлар исемлегендә. Дизайнерлар эшлекле стиль принтларны яратмый дигән стереотип белән килешми. Кыю рәвештә офис гардеробына шокмак, кос тәпие, борчак, буй сызык кебек принтларны кертергә мөмкин. Иң мөһиме шома хисе турында онытмыйк.
Прическа һәм аксессуарлардан теләсән инде образны тулыландырырга сәләтле. Киемнәрдә ашык төсләргә урын булса да, макияж өчен тыныч төсләрне сайлыйбыз. Прическалардан әлбәттә шома чәч толымнарына өстенлек бирегез. Бүгенге менә шулар модадан чыга, ә менә стиль һәр вакыт сезнең белән кала. Коко Шанельнең бу сүзләре көндәлек офис киемнәренә дә кагыла. Әмма стиль турында уйлаганда уңайлык хакында да онытмагыз. Сау булыгыз. Наше время безнең заман фестивалендә катнашучыларны сойлап алу этабы гөрли. Әлеге эшләүче яшьләр телевизион фестиваленең катнашучылары бездә кунакта ул Ринас Хикматуллин белән Раушан Зинур. Исәнмесез? Хуш килдегез. Исәнмесез. Ринас, Раушан, сәлам. Сез кайда эшлисез? Һәм кем булып? Мин инде үзем Амонида, машинист насосных установок мин. Сез шулай ук? Амонида мин алып барышы инженер-метролог. Сез инде әлеге оешма Амони, анда тагын Татнефть, Нижнекамскшина, КАМАЗлар, алар безнең БДД һәр вакыт әйдәп баручы оешмаларның берсе, шулай бит? Дөрес. Сез менә үзегез, Раушан, ничәнче ел катнашасыз һәм нинди җиңүләргә ирештегез? Беренче ел гына катнашугыз түгел, минемчә. Юк, менә минемчә әле беренче генә ел, әле беренче генә. Теге мин үзем 2 ел гына эшләгәч, монда барыбер үзем мин 7 ел Минзәлә театрында эшләп чыккан кеше. Шуның белән менә шулай килеп чыкты инде беренче тапкыр гына. Ничек шулай килеп чыкты, менә шулай килеп чыкты сүз кызыгаймы? Мәдәният өлкәсенә ничек менә шундый техник өлкәгә килеп эләктегез? Менә ниндидер теге яңа үрләргә, яңа ниндидер үземә ниләр ашасы килде, ничектер Үзеңне яңа яктан, яңа яктан ачып карыйсы килә башлады. Тик мәдәният барыбер синнән калмый. Барыбер сәхнәгә тарта, барыбер нәрсә эшләсәң дә, шулай итеп сәхнәдән китеп булмый, сәхнәсез яшәп булмый. Менә сезне сәхнә нәрсәсе белән тартты? Һәм сез кайсы театрдан килдегез Амонига? Без бәләкәй чактан ук инде Менделеевскада эшли торган Шаян бий ансамбльдә бий идек. Шуңа күрә безнең иҗат командада бик күп егетләр, кызлар шул ансамбльдән инде. Менә Раушан турында әйтсәк, сәләтле кеше ул бөтен җирдә дә җитешә. Шуңа күрә эштә дә ул иң әйбәт эшчеләрнең берсе. Сәләтле кеше аның ул бар яктан да инде уңган. Амонида сезнең кебек сәләтле яшьләр шактыймы? Һәм менә шул үзегезнең сәләтегезне күрсәтергә сез кайчан вакыт табасыз? Эш вакытында шулай күңел ачып йөрисезме, яисә башка вакыттамы? Инде Аллаһка шөкер, беренче соравыгызга җавап бирәм. Аллаһка шөкер, безнең менә төркемдә бик күп талантлы егетләр, биючеләр, җырчылар барысы да теге укып чыккан егетләр дә бар. Менә бирләрдә менә бу Казанский государственный институт культурадан укып чыккан. Бөтен кеше үз профессиясе буенча эшләми шул инде. Бик күп. Аннары инде менә теге сәхнәгә килгәндә нинди бүтән яклар караганда эш кенә түгел бит инде. Дөрестән дә шулай итеп теге ямсыз сүз булыр инде, шабашкалар да бар. Юбилейлар, туйлар, бөтен шушы мәҗлесләрне калдырмаска тырышабыз, үзебезнең сольный концертлар белән йөрибез. Шулай итеп, барыбер сәхнәдән китеп булмый, нәрсә исәгез дә сәхнә. Тырышасыз, тырмашасыз, тормыш артыннан куасыз, һәрберебез дә шулай. Бу фестивальдә нинди җыр белән чыгыш ясаячаксыз? Һәм бүген без шул җырны ишетәчәкбезме? Юк, шул менә бүген инде минем теге күбесенчә Татарстан гөле дип аталган җырым була. Менә безнең заманда без инде Уйна гармон дигән җыры белән чыгабыз, Алла бирсә, карарсыз, килерсез. Фестивальдә уңышлар теләп калабыз. Хәзер без инде Раушан Зиннуров башкаруында
жыртыңларыбыз, ул сезгә бош кул белән килмәгән хөрмәтле тамашачыларыбыз. Гармунга да бибез, Талиянга да бибез. Безнең әле күбәләкләр кебек шагыбыз дибез. Безнең әле күбәләкләр кебек шагыбыз дибез. Бибез, син яраткан кибез, якты көнгә үрләбезгән Татарстан гөлебез. Бибез, син яраткан кибез, якты көнгә үрләбезгән Татарстан гөлебез. Вак иделнең буйларында ак шарлаклар тавышы, шат җыр булып ишетелә йөрәкләрнең кагышы. Шат җыр булып ишетелә йөрәкләрнең кагышы. Бибез, син яраткан кибез, якты көнгә үрләбезгән Татарстан гөлебез. Бибез, син яраткан кибез, якты көнгә үрләбезгән Татарстан гөлебез. Безнең байлык карап алтын иген үскәне киң кырлар. Без бимикән биясене без җырламый кем җырлар. Без бимикән биясене без җырламый кем җырлар. Бибез, син яраткан кибез, якты көнгә үрләбезгән Татарстан гөлебез. Бибез, син яраткан кибез, якты көнгә үрләбезгән Татарстан гөлебез. Ey bibez, dərtni hiç kimetmibez. Ay kıyaşını eğlenerge şakşağışıp gitmibez. Ay kıyaşını eğlenerge şakşağışıp gitmibez. Bibez, sin yaratkan bibez, yakta kөнгә үрләбезгән Татарстан гөлебез. Bibez, sin yaratkan bibez, yakta kөнгә үрләбезгән Татарстан гөлебез. Мәктәп я балалар бакчасынан шылтыратып, балагызны алып китегез, ул авырый башлады дигән сүзләр күбебезгә таныш. Шул вакытта әле иртән әйбәт иде дип аптырап куясың. Шуннан да баланың авырый башлавын алдан белеп була микән? Табиб, балалар табибы. Шулпан Гаяновадан белешербез. Шулпан ханым, саумысыз, хош килдегез. Хәерле иртәләр. Инде теманың нәрсәгә багышланган аңладыгыз, чөнки мәктәп, балалар бакчасы сезоны безнең ачык, бер айын инде җиңдек, икенче айын җиңеп барабыз әкрен генә. Менә шундый чираклар булгалы үзебездә дә булганы бар. Карагыз әле, сезнең балагыз авырта башлады, авырый башлады, алып китегез. Бу көнендә генә була торган хәлме, яисә инде бала моңа әкрен генә әзерләнеп килгәнме? Без әтиәниләр күрмәгәнбез иртә белән. Көзне бит инде без аны муллык, байлык чоры дибез инде, ләкин көзнең аның үзенең тискәре яклары дагы бар. Ул авыруларга да баймы? Авыруларга да бай. Моңа бер дәген икенче яктан карарга кирәкме? Чөнки көз көне ни өчен шулай килеп чыга? Беренчедән безнең инде һава торышы үзгәрә. Кояш нурлары азарак, температура түбәнәя, дымлылык. Бу вакытта микроорганизмнар, бактериялар үзләрен бик яхшы хис итәләр. Икенчедән әйтеп үткәнчә, балалар безнең мәктәпкә киттеләр, балалар бакчасына. Бу инде бер бүлмәдә 30 бала дигән сүз кимендә һәм әлбәттә алар көне буе шул һава белән сулыйлар, бер-берсенә үзләренең бактерияларын, вирусларын бүләк итәләр дип әйтәбез инде без кызларга. Бер бүлмәдә 30 бала дигәннән шундук сорау туды, бүлдергәнең өчен ачуланмагыз. Менә норма бер-берсенә уңай шартлар тусын өчен бер бүлмәдә ничә бала булырга тиеш? 5ми, 10мы, 2 генәме? Юк, 28-30 бала бу инде әлбәттә бүлмәнең квадрат метрына карата әйтелә инде. Мин 30 бала дигәч тә алар бит инде көне урамга да чыгалар, инде җилләтеп тә торалар. Әлбәттә булар һәр вакытта дагы инде бу күздә тотыла, әлбәттә, әйе. Ләкин biz аны менә бу коллективный иммунитет создавать итәбез дип атала ул. Баланы менә әтиәниләр алар авырыйлар, biz аны балалар бакчасына бирмибез дигән фикер ул ялгыш фикер. Чөнки бала кайчанда булса ул коллективный иммунитетны үзендә эшләп чыгарырга тиеш. Балалар бакчасына бармаган бала ул мәктәптә барыбер авырыячак. Ул бер дә дөрес фикер түгел. Һәм моңа инде бала бит инде ул бер дә авырмый торган бала булмый. Ул яхшы түгел. Шуңа күрә
бала елга 5-6 мәртәбә авырса, ул инде яхшы күренеш дисәң бит дөрес түгел инде. Бала шулай авырга тиеш. Үзендә иммунитет вырабатывать итәргә тиеш. Менә ничек авырый башлый, нинди симптомнар аша, менә без әти-әниләр бала авырый, димәк, бүген өйдә калу хәерлерәк, бүген мәктәпкә бармау хәерлерәк. Менә нәрсәдән чыгып шулай әйтә алабыз? Шул ук сорауга яки бала җиңелчәгенә авырый башлады, юк, барсын дию, менә шул якларда кызыксындыра безне. Менә һәрбер чирнең үзенең инкубационный периоды бар аның. Бала кайчан контактта булганын без беркайчан да әйтә алмыйбыз бит инде. Әгәр дә иртән бала уянгач, үзен начар хис итә икән, баш авырта, борыны суламый, тамагым авырта дигән, әлбәттә аны өйдә калдырырга кирәк. Һәм кимендә 3-4 көн баланы өйдә тотарга кирәк. Иң яхшысы ул бер атна. Чөнки кайбер вакытта менә 1-2 көн баланы өйдә тоталар да, яңадан балалар бакчасына җибәрәләр. Бу бит инде организм ничек ослабленный дип әйтәбез инде, һәм яңадан икенче авыру белән авырырга мөмкин. Булай эшләргә ярамый. Өйдә тотарга кирәк андай авыру балаларны. Айрыша балалар бакчасына йөри торган бала, мәктәпкә йөри торган бала. Мәктәпкә шулай, әлбәттә инде. Өйдә 1-2 көн торсын бала. Ул монда медикаментозны дарулар бирергә дигән сүз түгел. Ял итәргә тиеш, күп итеп су эчәргә тиеш, югары температурасы булмаса, баланы урамга алып чыгарга тиеш, балага әзрәк ял бирергә кирәк. Димәк, бу инде җәйге һава торышыннан көзге һава торышына алышуның нәтиҗәсе, шулай ук күмәк балалар булган, күмәк кешеләр җыелган җирнең нәтиҗәсе, һәм шул балалар бакчасының, мәктәпнең стресс йогынтысы да бармы менә бу очракта баланың сәламәтлеге үзгәрүенә? Күбрәк режимдер. Чөнки бит инде җәй көне балалар алар йокларга яраталар, соңрак торалар бит инде. Хәзер бит инде без иртәрәк уятабыз, мәктәпкә бардылар. Мәктәп шулай мәктәп алар өчен эш бит инде ул. Аннары түгәрәкләр күбрәк балалар һәм балалар аралар. Һәм менә ул шулай үзенең нәтиҗәсен бирә. Шулпахан, сез үзегезнең балаларыгызны ничек дәвалыйсыз? Менә табиб кеше үз балаларын ничек дәвалый икән? Эш ират тәрбияләүче хатын-кыз буларак, аның бер иратны да без балага кертәбез. Мен аны һәр вакытта ул сорауны бирәләр инде. Сез үзегезнең балаларыгызга табиб буларакмы, әни буларакмы, нинди карашта дим инде. Балаларым авырый башласа, мин беренче чиратта табибтыр. Башта инде менә шулай утырам дагын, мин нәрсә эшләргә тиеш. Әгәр дәгән югары температуралар булмаса, мин шулай ук өйдә калдырам, күбрәк шертергә тырышам инде, ял итсеннәр, шулайрак. Миңа һәр вакытта әйтәләр, бирегез әле бергә шундый матур, тәмле, мөгъҗизалы бер дару, балам авырмасын өчен. Мин ул даруны белсәм, мин аны бөтен кешегә бирер идем. Бүгенге көндә андый мөгъҗизалы дару юк. Шуңа күрә һәрбер баланың үзенә индивидуаль карашта кирәк. Кемгәдер менә шулай ук безнең температура төшерә торган даруларыбыз бер балага бер төслене бирәбез, бер балага бер төслене бирәбез. Без әти-әни белән киңәшләшәбез. Сезгә бу булышамы? Ничек сез температурагызны ничек кичерәсез? Без бит менә 38.5 температураны төшерергә дибез. Кайсы бер балаларның 37.8-дә бала үзен начар хис итә. Ул вакытта әлбәттә инде без 37.8-дә төшерергә дибез. Монда һәрбер балага индивидуаль караш. Менә сез түгәрәкләрдә санап әйтеп үттегез. Үзегезнең дә балаларыгыз бик актив, без аны беләбез, төрле түгәрәкләргә йөриләр. Бу шулай ук индивидуаль шәхси карашмы, яки менә балага инде берничә түгәрәк мөмкин дигән соннары бармы? Яки булдырылганча бөтенесенә йөртергәме? Юк, әлбәттә монда инде индивидуаль караш. Беренчедән бала белән киңәшләшергә кирәк. Аның ул түгәрәккә барасы киләме, әллә бу әти-әнинең теләгеме? Икенчедән түгәрәккә бару алдыннан алай дисәгез, баланың бер нәрсә эшләсе килми, бакчага барасы килми, укырга барасы килми, түгәрәккә йөрүсе килми. Алай димәле, мин менә бөтен түгәрәкләргә йөрдем. Бөтенесенә. Юк, ул син бит. Менә һәр баланың бер кая барасы килми аның. Монда сорарга кирәк. Ни өчен? Телефон. Әлбәттә, ул гаджетлар булыр. Телефон бирегез дә мин тик кенә утырам дип. Әлбәттә, ул да булырга тиеш. Һәм хәзерге көндә бит инде шушы түгәрәкләргә бирер алдыннан менә бу спорт түгәрәкләренә кагыла, балалар медицина күзәтү уза. Һәм әти-әниләр килгәчтәген без әлбәттә инде шулай ук амбулатор карталарын карыйбыз. Диспансер учетта бала тормыймы, һәм шуннан соң гына баланың сәламәтлегенә карата справка бирәбез инде.
Демек, біз имуағылық нәтижелеп, енді бұл өлішлерін аңладық, ауыры баштау, көмек иммунитет бұларға тешіккенлігін, әм біз нәтиже жасап тағын шуны ескертшерге тейіш, біз балада әлбәтті режим бұларға тейіш, дұрыс тұқлану, әм әрбір балаға шәқси қараш, әті-әні аралашып, аның хәлін, кәйфін, әм тілегін сұрап аралашып ешәрге тейіш. Сау хавада көбірек ерерге. Аңлашылды. Әміне тағы бір сұрау, сау болашыр алдынан. Біз енді сіз табип бұларақта сөйлештік, қазір міне халық медицинасы, міне температураға бәйлі ырым-шырымдар, өләннер, арқаға түрлі майлар, түрлі сулар ұшқу, түрлі формулаға ие болған сыйықшалар ұшқу. Мұны қоллану дұрыс ме, жоқ ма, сіз нәрсе айтыр едіңіз? Құрмәлі тамашашылар, әлігі сұрауға сіз жауапны әлбәтті ТНВ телеканалының социал шілтерлерінде таба аласыз, қазірге біз қонағымыз білен сау болашабыз. Шынында башқа әтиянелерге де мүрәжағат етесім келе, балағызда, маңқалап тұрса, тамағы ауыртып тұрса, біррук мәктәпке балалар бақшасына жібәрә көрмәгіз. Башқа әтиянелер, башқа балалар турында да ойлағыз. Тапшырын дәуім етер үшін табипқа тағы бір сұрау беріп білгірәш келе, иратларың нерв системасын сақлау күні бар екен білейдіңіз мәліз? Hazır bilem. Рахмет. Шының білен давам етерміз. Иратлардың нерв системасын сақлық жәмәғат. Әне, көрші өзінен мінә деген машина алған, әсин пішмәген. Ошамаса бар, әнеңлерге бары баша. Дуслар белән ял итәргә җыенган имеш. Бер кайда бармыйсың, ишетсен колагың. Көрші өзінен мінә деген машина алған, әсин пішмәген. Гадәттә ир кешеләргә бу сүзләрне еш ишетергә туры килә. Үзәккә үтүше, тискәре коннотациядәге булган бу фикерләрне хатын-кызлар көне буе эзми куймый кабатлый да кабатлый. Син мине яратмыйсың, бер кайчан да яратмадың. Яшьлегемне сиңа әрәм иттем. Кайчан кешечә акча эшли башлыйсың инде син, Безнең унитаз капкачы төшмәме әллә ул? Син мине яратмыйсың, бер кайчан да Ират булмасам да буларны тыңлауы бер дә рәхәт түгел. Әгәр дә бу хәл көн сайын кабатланган очракта акылдан язарга мөмкин. Җитте инде, дәшмәгез. Шушы эмоциональ йогынтыны исәпкә алып 22 октябрь көнне иратларның нерв системасын хатын-кызларның агрессиясыннан саклау көне буларак билгеләп үтелә. Бүген ике зат арасындагы мөнәсәбәтләрдә аралашу кагыйдәләрен искә алу урынлы булыр. Если бы черное можно было сделать белым разговорами, это была бы работа для тебя. Савыт саба ватылмыйча тормый теләсә нинди конфликтны тыныч кына, бер-берегезне кимсетмичә, янамыйча, тавыш күтәрмичә генә чишәргә тырышыгыз. Но я не люблю тебя. Иратка үзен ирекле итеп туярга мөмкинлек бирегез. Аның һәр адымын, телефонын тикшермәгез. Ирекнең дә шикләре бар. Якын кешегез үзен ялгыз итеп туярга тиеш түгел. Фикерләре, уйлары, планнары белән уртаклашканда игътибар белән тыңлагыз. Алар белән килешеп бетмисез икән, әкрен генә бу хакта белдерегез. Ара яхшы булсын өчен тәнкыйтьне шикләргә кирәк. Иң мөһиме иратларны кеше янында мыскыл итәргә, алардан көләргә ярамый. Сез ул кешене үзегез сайлагансыз бит. Хатын-кызлар, ирләргә мөрәҗәгатегез бар икән, аны йомшак итеп, уңай коннотациядә җиткерергә тырышыгыз. Аннары эмоциональ сыйпаулар, ягъни комплиментлар турында да онытмагыз. Син шундый көчле, акыллы, кыю. Синнән башка ничек яшәгәнмен икән мин? Җаным, синең ярдәмең кирәк иде, синнән башка булмай. Тыныч синең белән, рәхәт. Ярый әле миңа очрадың. Синнән башка нишләр идем икән? Менә монысы инде башка хәл. Моны тыңларга шундый күңелле колакны япасаң да була. Сез дә якыннарыгызны җылы сүзләрдән сөендереп, рухландырып торыгыз. Исән-имин булыгыз. Иратларның нерв системасын сакларга өйрәндек. Өйрәндекме? Өйрәнү безне Сирина Зәйнетдинова белән дәвам итәрбез. Бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Сирина Зәйнетдинова. Сирина, сәлам, хуш килдең. Исәнмесез, хәерле иртәләр. Гомумән Сирина белән музыка белән, җыр белән иратларның нерв системасын саклап буламы? Син ничек уйлыйсың? Миңа калса буладыр, музыка бит инде ул давалый, шулаймы?
иратланы гомән хатын кыз тавышы белән колакны бит инде май кебек әгәрдән яраткан җырчысы булса дип әйтәс килә инде. Менә син дә шулай сөйләшәсең. Нерв системасын саклау диюгә шулай ук сөйләп киттең. Гәрчә син шулай дәртле һәм шулай бөтен дөньяны яңгыратып сөйләшә ала торган шәхес булсаң да. Әйе, шулай да. Концертта бит инде шунхатлык толпат, шундый 2 метрлы иратлар да җырчыны ишетсә, таң калып, шыпырт кына эшләрен ташлап, телефоннарны кырыйга куеп, концерт карап утыра. Димәк, бу нервны тынычландыра дигән сүз бит индеме? Мин шулай дип уйлыйм. Үземнең иремнән әйтеп, үземнең сеңелемнең ирләреннән килеп индеем, әтиемнән әйтеп, әти исән булганда, дөрестән дә монга җырга гашык булгач, миңа калса, ул гомумән иратның күңелен тынычландыра. Концертка әйләнеп кайтыйк әле, концертка әзерлекләр ничек бара һәм кайчан булачак концерт? Концерт, без бит инде яшәү дип аталган концерт программамны кабатларга булдым, чөнки февраль аенда инде ул 70% кына тотыру рөхсәт ителгән иде име. Һәм бик күп кенә тамашачылар киләлми калдылар. Инде бу кабат шушы концертны кабатларга булдык, бик күп сораулар буенча дип әйтәс килә. Октябрь ахырында фикерләрем тамашачыга күңелемнең җылысын, менә бүген шундый авыр вакытта җырларым аша аларның күңелләрен тынычландырып, инде үземнең татар халкының рухын күтәрәсем килә дип әйтәс килә. Сез инде филармония артисты булып та саналасыз шулай бит? Казан шәһәр филармониясе. Казан шәһәр филармония солисты. Филармония Шулпан мәдәният үзәге ачылгач, ул ремонтлап яңадан инде өр-яңа сулыш алгач, анда бер дә тик тормыйсыз. Нәрсәләр генә куймыйсыз. Ул әкиятләр дисең, ул төрле телдәге концертлар дисең, ул нинди генә чаралар юк, нинди генә юбилейлар дисең. Әйе, менә хәзерге вакытта нәрсә белән мәшгуль филармония солистлары? Без бер дә тик торган юк. Миңа шунысы кызыксындыра да һәм миңа ошый. Менә без гел динамикада булуы, гел хәрәкәттә, гел сәхнәдә булуы. Үземне әле мин бүтән яктан ачтым. Әйткәч, ничек инде рус спектаклендә син Золушкада менә көл кызының әнисенең үз балалары бар бит әле. Менә шунда сикереп, нитеп, алар бит инде бик шокта, бик җилбәзәкләр дә, алар дорфа да, менә шундыйны уйнарга дип, мин бит инде шундый тыйнак кына, сабыр гына. Анасының үз кызлары тискәре персонажларны башкарды. Тискәре персонажларны башкаргач. Килмәгән үзеңнең. Үзем тискәре булмасам да уйнарга туры килде. Ничек соң килеп чыктым? Килеп чыкты. Миңа үземдә бик хайран калдым инде. Коллегаларым һәм җитәкчеләр әйтүеннән бик әйбәт һәм тамашачыларның кул чабуыннан әйтәс килә инде. Кул чапмасалар, юк, миңа бу килешми дип, бит инде үзең мактап утырмыйсың бердә, шулай бит инде. Ул менә килеп чыкты дип әйтәс килә инде. Синең концертыңа ни өчен килергә тишләр? Анда Гымрау батыры нәрсәдә? Бу инде Мырау батыры дигәне менә ни өчен үзенчәлеге, асылы? Үзенчәлеге концертны мин үзем алып барам тулысынча дип әйтер идем. Безнең Илнур Фасхетдинов инде мотор итеп бер-ике шигырьләр белән, гомумән килгәндә башынан ахырына кадәр мин үзем алып барачакмын. Димәк, бу тамашачы белән якынлашу, алар белән әңгәмә, менә ничек дип әйтим инде, ул җырны җырлыйсың да, әле фикерең әйтеп бетмәгән кебек тамашачы белән аралашасы килә. Менә минең концертымда мин бик әлбәттә бу курыккан идем баштан. Менә февральдан соң инде февраль концерт үткәч мин куюландым тагында, рәхәт ул, үзенә бер бүтән энергетика дип әйтимме. Менә шунсылык белән аннан соң инде минем җырларым барсында бит бик тупла, шунхатлык сайлап инде күңелемә бик хас булган, минем күңелем бик моңлы. Мин җылый да алам, мин сөенүдән дә җылыйм, мин шатлыктан да җылыйм. Шуңа күрә минем концертым да, җырларым да менә шундый моңлы да, үзле мәгънәле дә, рәхәт тә дип әйтәс килә, чөнки күңелем шундый. Бәлки хәзер безне дә җылата алырсың әле, чөнки Әлбәттә. сәхнәне сиңа бирәбез. Концертыңда уңышлар теләп калабыз. Хөрмәтле тамашачылар, Сирнә Зәйдинованың үз концертында җырлары күп булачак. Шуларның берсен ул хәзер сезгә бүләк итә. Кайсын икән беләр өчен, әлбәттә, тыңларга гына кирәк.
Шундай татлы сөз балам, қуанып жерде яшәргә, күш сихаттан алам. Бал қапқандай булам балам, әнием деп өндәшсәк, балам байлығым булғанда, алтын көмешләр нәрсә. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай, баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай, баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай. Байлығымда, саулығымда, бәхеткейімде балам. Балама баллардан татлы, язмышлар юрап қалам. Алсу алымам бит ул минем, алтыным саф көмешім. Изге күкләрінің бүләге, иң қадірлі кішім. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай, баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай, баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай. Бирмәсен Ходай. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай, баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай. Баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай, кушып бирмәсен Ходай. Bir әтияни де үз ғымырында бала хәсрәті көрмәсін еді. Әлігі тіләк кіші яшәген шырда әр вақыт актуаль қала. Балалар да үз шыратында әтияниләріне игіліклі, мәрхәмәтлі, қайғыртушан булсайды. Шынан да бұл жырдан соң күзләргә яш келә. Манзара тапшырының ижад түркімі һәм бик нишкә көңілі Луиз Закир белән Алмазгараев сезгә бар тик сәламәтлек һәм уңышлар теләп сау булаша. Исән сау булыгыз. Киләсе очрашларга кадәр.